Ризайн Фахреддин ысынлап та безнең халкыбыз өчен, гомумән башкорт, татар халкының, Россия мөселманнары өчен ул бик шундай күренекле шәхес, нык шундай билдәле һәм ул күп инде әйтәм икән эз калдырган. Уның нәсихәттәре һаман да халкыбызның телендә, улар һаман да матбугатта бастырыла. Уларда һәрбер кеше үзенең өендә, кесәһендә тирелек дип әйтәйек микән, хаклап йөрүтеп укый һәм шул менә уның һалынган акылы әлеге заманга ла җитә. Шуны аңлата дип әйтмәкчемен инде. Һәм менә ошо ике әсәрдә лә ул гомумән шундай проблемалар да безнең халкыбызга хас булган. Ул 19-нчы булган булһынмы, 20-нчеме, 21-нчеме, һәммәнең исендә барыбер шуның үзенең актуальлеген югалтмый дип әйтәйек микән. Һәм шуга күрә без ошо әсәрдә алганда гомумән уның исемен күтәреп сыгарга, халкыбызга яңгыртырга, күрһәтергә менә шундай безнең шәхесебез булган, шундай әсәрләре язган. Менә ул бит инде 20-нче бугаттың башында әле әдәбиятыбыз сак аякка басып килгән вакытта беренче әсәрләрнең бере дип әйтәйек шул. Әсмәе Кигамәл Ваязат дип атала бит инде. 1903 елда языла ул әсәр. Шуга менә безгә бик кызыклы булып күренде һәм менә ничек әйтәйем икән, безнең ниндидер теге кала мөхите 20-нче бугат башының вакыты шундай бик кызыклы осур. Безнең гомумән пьесаларыбыз күбенчә авыл тирәһендә, яйләүләр тирәһендә була бит. Буныһы менә кала эчендә халкыбыз ничек яшәгән, нинди сөйкән, нинди проблемалар булган дип әйтәйекме. Шул ук вакытта ничек шул кала урбанизация вакытында дип әйтәйекме, калага күпләп кешеләр ынтылган вакытта нинди афәттәр унда осраган һәм ничек уны улар еңә алган. Менә безнең төп персонажыбыз ул барыбер үзенең исеменә дип әйтәйек инде тугры булып калып, уның атаһының әйткән сүзләренә, гомумән халкыбызның ниндидер теге буаттар буена йыелган, тупланган ниндидер әдәпме, әхлакты хаклап, иман хаклап, ниндидер менә шул бөтен күчергәнечләрне күтәреп сыгып, еңеп сыга. Һәм менә әлеге көндә лә без бүгенге көндә яшәгән яшь кызларга, гомумән яшьтәргә шуны әйтергә теләйбез. Бар шул каршылыктарды еңеп була, үзеңдә хаклап калырга кирәк һәм үзебезнең халкыбызның ардаклы шәхесләренә, уларның әйткән сүзләренә игътибарлы булып, гомумән аккалдарыбызга, агыйнәләребезгә игътибарлап, үзебезне киләчәктә лә шундай борынгы төпле халык булып калайык, еңеп калайык бөтен каршылыктарда дип әйтәм.